Башкортстан Республикаһы Өфө калаһы 37-нче мәктәптең башкорт теле укытучысы Яхина лицее рәис кылды. Республика Башкортостан, город Уфа, 37-я школа, учитель башкирского языка Яхина Люция Раисовна. Мустай Карим Адуб. Өй алдында именем бар, ел яшәгән имен, сире буа, бергә күнегдәбе. Имен, һинең менән тәүбирешкән сакта икебез дә ир-егеттәр инек. Картлык яки әҗәл буебызга сыгмаган инек. Мин шатландым, һәр яз сыйырсыкта һиндә ояк урды. Һин куандың, күләгәндә тату табын гөрләп торды. Һинең менән мине заманалар, әмма аяманы. Белмәм ул ишелеп төште, күпме дөнья каялары. Агас башына төшкән казаларды атмы һин үткәрдең. Әлем башына төшкән бәләләрде күпме мин үткәрдем. Мин әрнәһәм, һинең яфрактарга кара һөрен кунды. Күңелемдә мине һындыргала, ботактарым һынды. Бер сак шулай һиңә яшен калып китте. Мин төбемдә инем. Без янманы. Булай булган сәле без яшәйбез, инем. Шулай да безнең заттар бик сабырдан икән. Һинең менән имен икәүбез бер тамырдан икән. Тынды табын, китте сыйырсыктар. Һинең менән минең гүдә бирсә ирсыктар. Мин китермен. Мине яндырырдар әүләрәк килә. Дөнья бит ул, төрле сак булгандыр. Рәнеп калма,